Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы. Студиядә Илдар Кыямов һәм безнең мөхтәрәм кунагыбыз Татарстан Республикасы Диния нәзарәтенең Аксакаллар шурасы рәисе Айрат хәзрәт Әюпов. Ассаламу алейкум, Айрат хәзрәт. Ва алейкум салам. Айрат абый, быелгы эш үзенчәлекләреннән башлап китик әле. Менә пандемия нык үзгәрешләр кертте. Без бит инде аксакалларны, ветераннарыбызны нык саклыйбыз. Менә бу эшкә ниндидер киртә булгандыр дип уйлыйм барыбер. Шул. Без инде үткән ел 19 елда башлап калдырган эшләребезне. Февраль айында без инде үткәргән идек. Шушы үзебезнең еллык җыелышыбызны, шушы җыелышта без резолюция кабул иткән идек инде. Шушы резолюциядә без инде әлбәттә шушы үзебезне Татарстан Җумһуриятендә бара торган тел үстерү стратегиясе буенча, милләтне саклау стратегиясе буенча күп кенә үзебезгә бурычлар куйган идек. Ләкин шуңа карамастан шушы март айыннан тотынды бит инде менә бу безнең пандемия дигән авыру. Шушы пандемия булганга күрә, әлбәттә безне инде 65-тән узганнан елларны хөкүмәтебез дә, милләтебез дә бик саклап каласы килде. Шуңа инде безгә әзрәк кенә идә утырырга туры килде. Әзрәк генә утырсаң да ул 5 ай үтте дә китте ул. Ләкин без тик ятмадык. Без бит инде телефон белән эшлибез. Телефоннар бар, Аллага шөкер. Һәрберебездә идәгеләр дә, сотовыйлар да бар. Хәзер безнең олы булса тәләзә компьютердан да сөйләшеп алабыз бит инде. Шуңа күрә безнең бит инде 48 район сарайында үзебезнең аксакалларыбыз бар. Аксакалларның председательләре, рәисләре бар. Шуңа күрә алар белән сөйләшеп, алар белән шушы башлаган эшләребезне турында әйтәсем килә. Бик күп кенә эшләр барыбер эшләнде. Инде менә августның 23-ндә Аллаһның рәхмәте белән кирәдән кайттык. Хәзер инде чынлап торып менә эшли башладык. Айрат хәзрәт, менә Аксакаллар шурасында очрашкан вакытта киңәшмәләрдә иң еш күтәрелә торган темалар. Ул нинди тема? Аксакаллар шурасында әлбәттә безнең темалар яхшы күтәрелә. Инде шул тел саклау буенча, татар мәктәпләре бетерелү буенча чынлап та менә бүгенге көндә 20ләп районның үзәгендә татар мәктәбе юк. Менә бер генә мисал китерәм. Бер генә мисал. Камытамага районында бер авылда хәзер исемен антым инде. Туфан абый салып калдырган мәктәп тора. Яңа мәктәп. 2 этажлы. Менә районның җитәкчеләре әйткән буенча мөмкинлекләребез юк ди, шушы мәктәпне татар мәктәбе итеп ачып җибәрергә. Бу Шүпрәләр районы Мунчали авылы түгел микән? Түгел, бу Камытамага районы бу. Андый районнар бар. Мин бер мисалына китердем. Аның олай түгел инде ул. Менә Нурлатның үзендә дә хәзер Аллага шөкер яңадан нигез ташлар салынды татар мәктәбенә. Андый районнар бар. Безнең Кызганчыкка каршы Болгар Спас районында да, районның үзендә дә бер татар мәктәбе юк. Моны эшләтәс, менә буларны булдырырга кирәк, булар өчен дә эшләргә кирәк. Әлбәттә, менә инде хөкүмәт белән бергәләп эшләргә кирәк. Ниләргә инде район башлыклары теләсәләр, президентка мөрәҗәгать итсәләр, мәгариф медицина мөрәҗәгать итсәләр, бу советка мөрәҗәгать итсәләр, җавапсыз калмаслар дип уйлыйм мин. Менә шул әйтеп киткән, хәтта менә шушы Камытамага районының яндагы мәктәпне булса торгызасы иде. Татар мәктәпләрендә ислам динен нигезләрен кертү мәсьәләсе дә бу җитмәс биеклек түгелдер дип уйлыйм. Юк. Бу җитмәс биеклек түгел. Бүген әлбәттә исламны кертергә тыю бар. Мәктәптә. Ләкин әйтеп киттем ич. Дәрестән тыш түгәрәкләр бар бит. Ул бит рөхсәт ителә. Әтиәниләр бар. Әтиәниләр бар. Менә шул дәрестән тыш түгәрәкләрне булдырырга һәм укытырга кирәк. Анда укытыр өчен татар телен белгән леккәге укытучылар кирәк. Әле бит аның шакы да түләнә. Менә моны булдырырга кирәк. Менә законга моны бозмыйча үзебезнең тарихыбызны, үзебезнең телебезне анда сөйләргә була. Үзебезнең тарихыбызны, үзебезнең милләтебезне, телебезне сөйли башласак, без аны динсез сөйли алмыйбыз.
Дин белән бергә бит инде ул. Аллаһның рәхмәте белән, президентыбызның карары белән менә нидә җумһуриятыбызда шушы телебезне, милләтебезне, дәүләтебезне саклау буенча комиссия төзелде. Аның җитәкчесе бит инде Марат Готович. Марат Готович ул инде Госсоветның председателенең урынбасары бит инде. Шуңа күрә менә бу һәм дә менә шушы Васил Газизовичның менә шушы шураның башында торуы, ул бик зур адым булды, Аллаһның рәхмәте белән. Менә милләт чынлап та менә шушы кеше шахсда килгәч селкенеп куйдылар, эшли башладылар тирә-якта да, бездә дә. Ничек кенә әйтсәң дә, йомшак кына әйтсәң дә, барыбер менә бөтен яктан нигәдер шулай татар халкына нитеп Канагалар. Канагалар дип әйтәсем килә. Канагалар нәрсә өчен? Бәлки шул без исламга да кирдек бит инде, үзебезнең теләк белән бабайларыбыз кирде бит инде. Теге сугыш астында, кылыч астында кирмәделәр бит алар. Шуңа күрә иманыбыз да ныклы. Аннары шуның калә тырыш халык бит инде. Кая гына барсак та үлмибез, матур итеп яшәйбез. Кайсы гына чит илгә барма, барып татар үзенең урынын тапкан, үзенең эшен тапкан. Шуңа күрә үзебезнең илебездә дә аннары Татарстан, ничек дип әйтим инде, менә бүтән өлкәләр белән караганда ayırma zor şol. Аны менә безнең теге Татарстанда яшәүче халыкны күрә алмый. Ничектер күрми. Читкә чыгарга кирәк. Ничектер шулай булырга тиеш дип уйлый. Алай түгел ул. Менә тел дигәннән хәзер бит инде мәчетләр каршында татар теле курслары да эшли башлады. Менә булар Аллаһы бирсә нәтиҗә бирерме икән? Ничек дип уйлыйсыз? Нәтиҗә ул бит менә татарда бер мәкаль бар. Тамчыдан да күл җыела. Шуңа күрә әле менә без 20 мәчеттә укыттык бит. Шунысы кызык бит әле. Шушы 20 мәчеткә дә татарлар арасында бит чуашлары да бар. Татарча өйрәнәләр. Алар булай да татарча беләләр. Утмуртлары да бар. Һәм дә урыс әбиләребез дә шушында йөри. Безнең күршеләр татарлар да алар белән дә алар шәһәрләшәсе килә дип. Менә күрдеңме син? Хәзер инде моны Алла теләсә, әгәр дә шушы пандемия тагын безгә каршы килмәсә, 100 мәчеттә үткәрәбез без аны хәзер. 100 мәчеттә үткәрәбез. Ләкин шунысы әйтәсем килә. Бу безнең яктан дин нәзарәте ягыннан булган бер элеш кенә. Ләкин телне саклау бит инде ул, дустым, әгәр дә безнең мәгърифәт системасы булмаса, шунсын мәгърифәт системасы нәрсәдән? Балалар бакчасыннан алып, милли университетка кадәр бездә уку булырга тиеш. Бездә уку булырга тиеш. Урта мәктәпләр булырга тиеш. Институтларда киридән татар факультетлар ачып җибәрергә кирәк. Алар бит бар иде безнең. 90 елларда бар иде бит. Без аны ул турыда сөйләштек инде. Менә шуларны кире кайтарып, менә шушы милли университетны да булдырып, әгәр дә безнең әтиәниләребезгә һәм балаларыбыз алдында кояш чактысы бер нур булып шушы әйберләр булсалар, алар әлбәттә тырышып үзләренең татар телләрен өйрәнерләр иде. Шунысын да әйтеп китәсе килә. Biz bir әйберне югалттык. Әгәр дә без менә шушы 90 елларда шушы башлап җибәргәндә тотып кала алсак, безнең бүгенге кебек авыр булмас иде. Бүген әсәс белән авырсың. Бүген бит 90 елларда туган балаларның балалары була башлады. Менә шунысы белән булгач, теге әтиәнисе дә татарча белми, рәтләп. Яхшылап әйме. Инде баласы да белми. Чөнки шуңа күрә безгә инде ана шул biz инде хәзер шылбыр үзелгән. Шылбыр үзелгән шикелле булды, ләкин менә хәзер безгә инде балаларыңга түгел, әтиәниләрендә татарча укытырга кирәк була башлады. Шуңа күрә дә менә мәчетләр каршында инде ул бу президентыбыз тәкъдиме белән булды инде әлбәттә. Президентның тәкъдиме белән шушы мәчетләрдә без ата-аналарны укытабыз. Менә шушы Казанның гына күп кенә мәчетләрендә дә шулай бит. Балаларны да чакырабыз. Әйтик менә Mine Şamil abi meşhiti var bitinde. Ondan sonra Kabanartı meşhiti var. Onda bit bağlarını da şakıralar. Bağlar şakırı, etin içinde şakıra. İki kurs bir vakitte var. Şuna göre bu işler min әйтәсем килә булай әлбәттә генә бара. Менә инде менә Аксакаллар шурасының игелекле гамәлләре арасында Айрат абый, ул да булса ханнарның сөякләрен җирләү кебек игелекле гамәл бар.
Менә без анысын да искә төшереп узыйк әле бу көннәрдә. Менә бу Аллаһның рәхмәте белән ханнарның җирләвенең аның күп кенә мәгънәсе зур инде аның. Мәгънәсе беренчедән үзебезнең тарихыбызны біз испат иттек, үзебезнең дәүләтчелек булып яшәгәнебезне испат иттек, һәм дә үзебезнең инде олы ханнарыбызны, җитәкчеләребезне хөрмәт итүне без тагын бер кат бөтен дөньяга күрсәттек. Чөнки андый менә без эшләгән мавзолейлар дип әйтик инде. Алар бит гарәп илләрендә бар. Пәйгамбәребезнең бар бит инде мавзолей. Аннан соң Иранга, Иракка барсаң, Төркиядә һәрбер нене солтанына, һәрбер ханына, һәрбер җитәкчесенә ясап куйганнар андый әйберләрне. Шулай ук менә Мароккода күреп кайтырга туры килде. Египетта күреп кайтырга туры килде. Алар бар. Алар бездә генә юк иде. Бездә дә булды, Аллаһка шөкер. Шуңа күрә без күршеләрдән калышмаска тиеш инде. Аннан соң аның менә матур мәгънәсе әйбәт. Безнең бит күршелекләргә дә күчте. Менә Чувашстанда хәзер шушындай каберлекләрне барладылар. Болгар вакытында Болгар илен саклап үлгән неләрнең әхилләрнең каберләрен таптылар. Әле менә Ульяновск өлкәсендә булдым бер ай гына элек. Анда шулай ук шушы неләрне аксакалар шурасını булдырып, һәм дә Ульян җирендәге күпме тарихи, татар тарихи, мөселман тарихи әйберләр бар икән. Аларны әкертен эшкәртеп килә. Менә үткән атнада Талип хәзрәт белән Самара белән сөйләшеп алдык. Мин менә шундый хәл сиңа киләбез, син әзерлән. Килик зәләте башлап җибәргән иде. Бездә дә бик күп тик. Әлбәттә күп инде ул. Самарада да күп ул Пенза өлкәсендә дә күп. Безнең татарлар торган җирләр бит инде алар. Саратовта да күп, Саратовда да күп. Астраханда, әле Астрахан белән сөйләшеп маташабыз. Әкертен генә анда бер матур гына археолог, татар малае археолог тапкан шушы Астрахан ханлыклары күмелгән җирне. Менә бездә ярдәм сайлар. Ничек менә монда сездәге шикелле тәҗрибәне ничек менә шушыны яхшысы да бер мәдәният учагы булса иде дә туристлар килеп карасыннар бик әйбәт бит. Әлбәттә. Менә шулар белән шуңа күрә бу хандан күмгәннең бик зур әһәмияте бар. Инде менә шунысын да сорыйсым килгән, читтә укып кайткан имамнарыбызны яңадан үзебезнең Болгар Ислам академиясе аша ничектер белемнәрен тирәнәйтү юнәлешендә карала бит әле. Ул кирәк бит. Ул кирәк бит. Менә турыдан әйткәндә мин укыган кешеләрне бик хөрмәт итәм. Билем алган кешеләрне, анда фәннәр кандидаты, докторлар булган кешеләрне бик яратам мин. Тырышмагалар. Ләкин менә шушы мәдрәсәне генә бетереп, чит илгә китеп беләләр дә, чит илләрдә бит анда ничек кенә әйтсәң дә мәсхәтләр бит аерым бит мәсхәтләр. Менә нидә Гарәбстанда Ханбали мәсхәбе. Ханбали мәсхәбе бер аның бит аның нигезе шул барыбер шул Мөхәммәд ибн Вахабның ничек дип әйтим инде бугына бит анда ислам динен әйтеп өстендә утыра. Аларның барыбер шул егантылары бик көчле. Шулык Мароккода анда мәликиләр әйбит. Мәликиләр анда бит инде мәликинең аермасы бар бит аның. Мәликинең дә безнең Әбу Ханифа мәсхәбелә аермасы бар. Шуңа күрә аларда ничек дип әйтим, идеология дип әйтгәндә идеология әдәрәк бүтән шәрәк бит. Бүтән шәрәк. Безнең Әбу Ханифа мәсхәбе бит инде ул шын мәсхәб ул. Аның ул исламга җиңгел китерүче Әбу Ханифа бит инде ул шушы башка мәсхәбләрнең тәҗрибәсе. Аталары булган бит инде. Алар бит инде ниләр Наlikede bir şeyde yaşayanlar etre gerek Nile Hanbeliler sığından bulsa da barabır şul Ebu Hanife'den İran'dan imamlar bitindalar. Naşva göre yüzümüzün mentalitetimizni, yüzümüzün Ebu Hanife mezhebi boyunca karışımızı, aytayım ideologiyamizni, mana şuşunu
birer işin bizge jigitlerini teginden okup kaytkan imamlarımızны mına mında direkt maturuna ayttirip Milli jirlikке tortu. Özü bizning jirlikке, özü bizning mentalitetke tortup jiberasi kerak de hem kerak ede bu aranın hazır. Allah'a şükür hazır şunda tipitimi Bulgar akademisi bir vatorda işlep kilabetinde mana köpten tugulgana ikinci 6 mekan 7 mekan kişini doktor etip yasadık. Anda kadar 6 kişi doktor bulgаны yaşlar arasında bitinde biznekiler var bitinde Allah'a şükür Tatarның üzünün galimleri dini galimleri bulduru ol bek zor aybet bitinde. Şuna göre şitke şöyle bir jürinin hazır kirege de yok. Şundan da şolay. Ayrat abi mene sorысы kile, mezhepler niшлеп bul derecede köp eken. Peygamberimizin bir aytip kaldırgаны min de işitkenim var idi. Ümmetim kaçandır 70 mezhepke bölünür digen. Mene onun sebepleri, sirleri nersede eken bugünkü zaman közlüğünden karaganda? Bugünkü zaman közlüğünden karaganda ul mezhepler ne tege ul bit barlık mezheplerini de kırtken bit ol. Anda şuluk Hristiyanlarını da kırtken ol, şuluk İyudilerini da kırtken ol, şuluk dinsizlerini de kırtken ol, şuluk ol bit onlar bütün isimlerge kırtıp jikmiş iştegen. Şuna göre onun birsegine onun ümmetinden bulur digen, benim ümmetimden bulur şul kişi digen, benim sünnetimni ütövçü digen. Abit mena begen yaşarga da ona da bizana. Sen mena farzını okuysan, yani sünnetini okumuşsun. Sen sünnetini okumuşsan iken peygamber bizning ümmetinden bulmaska mümkün bitdi. Aytamiz bizlarga. Sünnetni de ötərək kerak. Sünnetni ötəp yaşarsan, Allah Teala'nın koşkanlarını işlep, tıyılganlarına tıyılıp, hem de peygamberimizin sünnetini ötəp yaşayan kişi elbette ol indi hıyallarına ola yumak kırk kerek. Ayrat abi mene bik global bir sorau, ol da bulsa islamofobiyage kagılışlı. Mene İslamның imidjin, oңай imidjin bulduru üstünde işlerge kerek dep müftiyimiz de aytkan idi. Hem hak İslamны, şista İslamны bir kaçanda pişiratırga yaramay. Mene bu yönelişte de nersedir işlerge mümkünmü? Nerse oylaysız? İslamны elbette şitatırga kerek. İslamofobiya bulgat iş tügül. Mında ellerini küptek kerekmiyor özüm. Bizning merjanimiz var. Menen aның sözleri taң kabuldan turib keleyindi. Dinge de kogılışı bulmagan şey bir bardı. Ol nerse milli til, milli kiyim, evet, hem de gırık veletdi. Menen şu şey birini işlesek biz İslam'ı tartabız, dinni tartabız. Menen şoluk vakitte şu til turunda siyasettegin, evet. Gırık velet turunda biten, gırık velet bit ul üzü uk İslam'da delil bulup tura. Kim mene bizden bildiğin okuşlar köp, evet. Usul fik degen bizden fen var. Ul nenin İslam dininin nigizleri degen hukukların nigizleri şunda biteyte ol. Gırık velet dedi. Oje delil bulup turalardı. Bu bir ikinciden kiyim turunda sıra geldi. Elbette mena kiyim bir kızık bit olayım. Mena bizning din ahilleri arasında da ya birisi Görepşe kiyine. Ya ikincisi Türkçe kiyine. Son bizim babaylar rahatlanıp mena kozaklar kiygenler bir. Tüzden de hasta bulmagan bit o. Çünkü bizim babay bit ol işlegen. Ona eğer de tege tabanga kadar kiyim kiyse ol bit. Tırlık abzarına kirelmi. Mal karayalım. Onlar sen nişigin dol. Oydan bizden kışka günlerde, yazsa günlerde nişik meşike barga tiyirsin o. Şuna göre bit mercediler şlayatırgan. Milli kiyim diye. Mele milli kiyimni kerek. Bir kimge de şora kerek mi? Bizning yüzümüzning kiyimimiz barga tiyir. Min şuna öyleyim belki dürüstte tigildir. Dürüstür dep oylabız. Ayrat abi mene sizin cemiyet, sizin dürüstlege cemiyetteki türlü hallerini gözetip turasız. Bu aksakallar şurası. Sahne, çıkışlar, televideniye işine siz bir sene de bir taraf tügül. Hatta saksız mezekler de şitte kalmıyor. Yo Allah'a şükür bizim de tege bulduran artistlarını da tetabiz. Gerek. Eğer de isimleri zor bulsa da biz onlarga kirip, matur getip, anlatabız. Bütün sinyalı kilmeyindi.
Kelü bit ultralişe bula. Şayar ultralişe bula. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem etken Müslümanlara üzerinin tutar için şayarlar da gerek degen. Lakin urunda bulur. Lakin urunda bulur gerek degen. Çünkü degen neden şeriattan çıkarga tiştügüsün degen. Şunda o sahabelerine soru verirler. Hazır Resulullah bu sözünüzü nişi kabul ederge degen. Siz özünüzü şayarasız bit degen. Men şayaram, lakin men bit dürüst silim degen. Dürüstlük bile şayara. Ortanın külemi bit ol. Emne bir ben bunda iskaçıra gerek. Bir kere de sırayıp ya Resulullah kayteldi. Men de işim hakka kirelenmedi. Allah Teala sorar men işim hakka kirenedi. Peygamberimiz ki yılmaya da kelebeyteyinde anda bitti karşılıklarını almıyorlar değil. Çünkü karşılık yılı başlıyor. Şunda Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kile de sendeyim. Zinhar içindeyim. Yani ukalede kaçtı vakıga süresinde. Vakıga süresinde David etkendi. Allah Teala şunu taşlıyor anda etken ol. Anda üzerler degen, anda neler hatun kızlar yaşarlar degen. Hem de 30 yaşında degen üzerlerinin irlerle birlikte bulurlar digeşkine evi tıraşlanıp kaytıp gitken. Şunu şükürle şayara bilip şayara gerekinden. Andan bitelimde söz var atırgandır dep oyluyup tağın ruhi kamillik turunda da. Mesela başkalarga ziyan işlegen kişi bizden bulmaz degen hadisi de var. Elbette. Buna kişiye ziyan kulu ol. Bik başar nesne ol. Peygamber bana iki söz bile etti. Vele zarari vele zirari di. Yani sen kişiye zarar kılmadı. Niyet bile de, niyetsiz de. Zirarı degeni, sene de eğer de kişi de zarar kılsaydı, sen de ona zararlık bile koytarmadı, yokluk bile koytardı. Şuna göre ol, Peygamberimiz bizimde ol, büyük akıllı, büyük Peygamber indin. Ana biten şahitlik de olmuyor. Allah Teala'nın en yaratkan peygamberlerinin birisi biten. Her bir sözü onun elbette Allah Teala tabi. Her bir sözü onun de min etkendi. Min anagadı vahiy kılamdı. Vahiy kılgandan sonra üzerine üst sözler bilen onu etkedi. Şuna göre bana şu ayet okuyanım. Taş bilen atmak, aş bilen at deyip yaşayan bildiğimiz. Ne peygamberimiz hadisine doğruluklu bulup. Bizler rahmet Ayrat abi mine kıska gana ara içinde nihatlik gerekli va'azlar, görkem nasihatler жеткердигиz. İşlerinizde oңuшлар tileybiz, aksakallarыбыз isen emin bolsun. Amin şulay bolsun. Birge bolayık, birden bolayık. Amin. Hürmetli tamaşaçılar, tapşırığımız tamam. Ayrat Hazret sözlerini raslap minde qoşulam. Birge bolayık, birden bolayık, bizden ayrılmağız.